событий, и наш день открывается презентацией. Презентация, которая, несомненно, станет ярким событием в культурной жизни не только Казани, Татарстана, но и для многих народов, поскольку мы представляем книгу, посвященную казанской узорной коже, которая имеет самую широкую известность и в России, и за пределами России, и широко известна в мире. Для меня, как для носителя этой культуры, как носителя этого языка, человека, который числит себя татарской культурой, для меня это очень важно, что моя книга издана на родном языке, и мне очень хотелось, чтобы именно, и не только хотелось, очень важно, чтобы люди, значит, читающие на татарском языке, они могли научиться этой технологии, которой по-прежнему уделено внимание в книге. Мин бик күп китаплар тәрҗемә иткән кеше. Бу китапны тәрҗемә итү миңа аеруча матур хис өстәде, аеруча зур горурлык өстәде. Менә мондый китапның чыгуы минем өчен зур бәхет. Чөнки бу китап, монда нәрсә генә юк, нинди генә формалар юк, нинди генә чигешләр юк, нинди генә аяк киемнәре юк, шушы каюлы күннән ясалган. Менә аларны укып белгән кешеләр шулай ук горурланыр дип уйлыйм. Безнең халкыбыз менә бу китапны укып, үзенең тарихын белсен иде. Аягына киеп йөргән каюлы читекләрнең кайчан, ничек, каян килеп чыкканын белсен иде. Бу бит тарих, тарихи материал бу. Мин Лилия ханымга тагын бер мәртәбә зур рәхмәтемне әйтәм. Чөнки моңарчы мин әдәби әсәрләрне тәрҗемә иткән булсам, монысы инде тарихи әсәр.